Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Это очень ценный опыт для нас. Бөгелмәләрне җинаять ачырга өйрәтәләр. Мәгариф идарәсенең актлар залында бүген мәктәп директорлары жиналды. Азнакайда киңәйтелгән педсоветта яңа бурычлар билгеләделәр. Так как вы мобилизовались в пандемию, старались помочь, активными были и делали очень интересные вещи. Әлмәт балалар технопаркында уку елына йомгак ясадылар. Гыйнвар башыннан ук республикада кар ява, мондый һава торышы соңгы елларда күзәтелгәне булмады. Бер яктан табигый сагынылган кыш булса да, ел башыннан явым-төшемгә бәйле кеше үлеменә китергән фаҗигаләр яшайды. Әлмәттә чираттагы юл транспорт һәлакәте теркәлде. Анда 15 яшьлек яшүсмер һәлак булды. Юл транспорт һәлакәте 22 гыйнварда кичке сәгать 6 тирәсендә Сабантуй мәйданынан Урсалага таба илтә торган автомобиль юлында була. Toyota Corolla Versa автомобилен йөртүче Зей Бохарай Урсай Әлмәт автоюлы ягыннан Әлмәткә бара. Тик ул куркынычсыз тизлекне сайламый, каршы як полосага чыга. Анда Hyundai Solaris автомобиле белән бәрелешә. В результате дорожно-транспортного происшествия пассажир 2006 года рождения автомобиля Hyundai Solaris скончался на месте происшествия. Также водитель и пассажир автомобиля Hyundai Solaris и водитель и 4 пассажира автомобиля Toyota Corolla доставлены в больницу. 2022 ел башыннан бирле Әлмәт район территориясендә 8 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 10 кеше һәлак булган. Иң күп зыян күргән юл транспорт һәлакәтләренең төрләренә җәяүләрне бәрдерү һәм машиналар бәрелешү керә. Студентлар десанты Бүтін Россия акциясы ел сайын үткәрелә. Ул уку йортын тәмамлаучыларны профориентацияләүгә һәм ішкі эшләр органы хезмәткәренең уңай имиджын формалаштыруга юнәлдерелгән. Шул уңайдан Бөгелмә ішкі эшләр бүлегендә студентлар өчен экскурсия оештырдылар. Айгөл Шәрәфиева тулырак. 9 килограммлы бронежилетны мөмкинлек булганда ничек киеп карамыйсың соң? Бу полиция хезмәткәрләре экипировкасы. Бөгелмә һөнәри педагогик күллият студентлары өчен бу кызыклы. Алар үзләре булачак эчке эшләр хезмәткәрләре. Әлеге һөнәрне күңел кушу буенча сайлаганнар кызлар да, малайлар да. Беренче курс студентлары полиция бүлегендә беренче тапкыр. Это очень ценный опыт для нас. Бу безнең өчен бик кыйммәтле тәҗрибә. Киләчәктә безгә монда эшләргә туры киләчәк бит. Шуңа күрә экскурсия безнең өчен бик мөһим. Поэтому экскурсия очень важна для нас. Укучылар өчен экскурсияны хезмәткәрләр үзләре үткәрде. Алар балаларга үз эшләре, эчке эшләр органнарында хезмәт итү ничкәлекләре турында сөйләделәр. Полициянең дежур тору өлеше тәүлек буе эшли. Монда 02 телефоны буенча килгән барлык шалтыратулар теркәлә. Шәһәр буенча видео күзәтү алып барыла. Бөгелмәдәге җәмәгать урыннарында 400-дән артык видеокамера урнаштырылган. Бүлектә шулай ук җинаятьчеләрнең бармак эзләре электрон рәвештә саклана. Бу җинаятьне тиз ачарга ярдәм итә. Того, чтобы опознать человека, Алар җинаять кылган кешене тану өчен кирәк. Мәсәлән, кеше югалганнар базасында булса, без бармак эзләрен төшерәбез дә гражданинның шәхесен билгелибез. Мәйетләр белән дә шулай ук бармак отпечаткаларын төшерәбез һәм кешенең кем икәнен дәлиллибез. также отпечатки, также опознают. Экскурсия студентлар десанты Бүтін Россия акциясы кысаларында оештырылды. Ул ел сайын үткәрелә. Анда педагогия күллиятының беренче курс студентлары катнаша. Бу алар өчен бер көнлек стажировкада. Студентлар тәҗрибәле тикшерүчеләр белән әңгәмә кырдылар. Бүлекчәнең төп бурычлары һәм эшләре, һәлакәт урынында тикшерүчеләрнең гамәлләре, алгоритмы турында белделәр. Студентлар шулай ук үзләрен кызыксындырган сорауларны да бирә алды. Бүген без традицион студентлар десанты Бүтін Россия акциясын уздырабыз. Ул ел сайын үткәрелә. Безнең бурыч булачак хезмәткәрләрне безнең бүлек эшчәнлеге белән таныштыру һәм аларны кызыксындыру әлбәттә. Полиция бүлегенең үз музее да бар. Биредә төрле экспонатларны күрергә була. Бу җинаятьчеләр кулланган утлы һәм салкын кораллар, хокук саклау органнары хезмәткәрләренең төрле еллардагы полиция формасы үрнәкләре һәм башкалар. Было сажен в 2004 году, 29 декабря 2004 года. Чара ахырында студентлар кинологлар эше белән дә танышты. Флоренс атамалы хезмәт ите кунакларга трюклар күрсәтте. Хокук сакчылары балаларга 4 аяклы ярдәмчене сыйпарга һәм истәлеккә фотога төшәргә рөхсәт итте. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Азнакайда мәгариф идарәсендә киңәйтелгән педсовет узды. Агымдагы уку елында район буенча күп эшләр башкарылган. Педагоглар 34 миллион сумнан артык грант тотканнар. Район мәктәпләренә 9 яшь белгеч кайткан. Чарада укыту системасындагы мәсьәләләр тикшерелде. Алга яңа бурычлар билгеләнде. Махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина тулырак.
Мәгариф идарәсенең актлар залында бүген мәктәп директорлары жиналды. Олар 2021-22 уку елының беренче ярты еллыгына йомгак ясаячак. Җитәкчеләрне сәламләп, муниципаль район башлыгы узган уку елының югары күрсәткечләрен билгеләп узды. Вот полугодие завершили, сейчас вот подведем итоги. Педсоветта укучыларның белем дәрәҗәсе, фәннәр буенча олимпиадаларның нәтиҗәләре, грантларда катнашу, туклану мәсьәләләре хакында Лилия Ахмадишина чыгыш ясады. Мы оценку наших общих усилий делаем только в контексте. Без бәяне укыту сыйфаты буенча бирәбез. Шуңа күрә беренче чиректә күтәрелгән, хәл ителгән күп кенә мәсьәләләр агымдагы карауда кала бирә. На текущем рассмотрении. Мәктәпләр алдына зур бурычлар куелды. Икенче ярты еллыкка укучыларның белем дәрәҗәсен төшермәскә, дәүләт имтиханнарына ныклы әзерлек алып барырга. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кванториум балалар технопаркы үз ишекләрен 2017 елның 12 июлендә ачты. Инженерлык иҗатына һәм фәнни эшкә сәләте булган мәктәп укучылары өчен бу яңа өстәмә белем бирү форматы елдан-ел яңа үрләргә ирешә. Ел саен алар традицион рәвештә йомгаклау чарасы уздыралар. Тулырак алдагы материалда. 24 гыйнварда Әлмәт балалар технопаркында уку елына йомгак ясадылар һәм киләсе елга эш планлаштырдылар. Йомгаклау чарасында район башлыгы Тимур Нагуманов, Татарстан Республикасы президентының нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тахаутдинов, тәрбияләнүчеләр һәм аларның әти-әниләре, укытучылар, шәһәр хакимияте һәм мәгариф учреждениеләре вәкилләре катнашты. Кванториумда шөгыльләнүче балаларның күплеге мондый форматның бик кирәкле булуына ишарә. Очрашу башында Тимур Нагуманов әнә шул хакта ассызыклады. Как вы мобилизовались в пандемию, старались помочь, активными были и делали очень интересные вещи. Мы даже готовы быть заказчиками каких-то IT-решений для города, каких-то интересных направлений. Я думаю, что вот это направление особенно стоит прокачивать, развивать. Уку елының ничек узуы турында технопарк директоры Рамил Закиров сөйләде. Ул шулай ук үзәк эшенең барлык аспектларын яктыртты һәм киләчәккә планнар белән уртаклашты. Җитәкче билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта учреждениянең сыйфатлы белем бирү хезмәтләре 30 өстәмә программа буенча тәкъдим ителгән. Алар 4 юнәлештә һәм 70 балага гамәлгә ашырыла. Всего занимается 1020 обучающихся от 6 до 18 лет. В рамках муниципального задания и соглашения о сотрудничестве открыты детские объединения для учащихся Тысюгановской и Абдрахмановской общеобразовательных школ. Лениза Дмитриевна һәм Светлана Рифовнаның балалары технопаркта өстәмә белем ала. Икесе дә балаларның биргә йөри башлаганнан уңай якка үзгәрүен билгели. Шуңа да бу очрашуга рәхмәт белдерү өчен килгәннәр. Индивидуальный подход к каждому ребенку со стороны опытных педагогов. Тәҗрибәле педагоглар тарафыннан һәр балага җан җылысы һәм индивидуаль якын килү безнең балаларда яңа яшерен мөмкинлекләр ача. Безнең балалар ышанычлы аралашучанга әйләнделәр. Становятся уверенными, более какие-то общительными. Технопаркның ишекләре физик мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен дә ачык. Бирегә шәһәрләр генә түгел, район торак пунктларында яшәүче балалар да килә ала. Һәм бу Шәфәгать Тахаутдиновның булышлыгы белән ул кванториумның барлык эшләрендә һәм киләчәк үсешенә кагылышлы планнарны тормышка ашыруда ярдәм итә. Таҗлы вирус белән авыручылар саны арта. COVID-19-га каршы көрәш буенча федераль оператив штаб мәгълүматлары буенча Россиядә узган тәүлектә генә дә 65109 коронавирус белән зарарлануның яңа очрагы теркәлгән. Бу эпидемия башланганнан бирле теркәлгән максималь күрсәткеч. Татарстан буенча да саннар югары. Тәүлек эчендә 297 кешедә таҗлы вирус диагнозы расланган. Шуларның 4-се Әлмәттә. 24 гыйнварга коронавирусның омикрон штаммы Россиянең 65 төбәгендә, шул исәптән Татарстанда да ачыкланган. Омикрон коронавирусның яңа штаммы турында тулырак Алсу Әмирова белеште. Омикрон коронавирусның яңа штаммы. Вирусның яңа төрен ничек танып белергә була? Бу сорауны без Әлмәтнең 3-нче поликлиникасы махсуслаштырылган медицина-санитар ярдәме бүлеге мөдире Әлфис Максеевка юлладык. Омикрон – это новая мутация ковидной инфекции. Этот вирус является... Омикрон таҗлы вирус инфекциясының яңа мутациясы. Бу вирус өчен ниндидер үзенчәлекле симптомнар юк. Ис яки тәм юкка чыгу күзәтелми. Дельта вирусы вакытында ишәклектә дә үзгәрешләр бар иде. Монда бу күзәтелми. Монда бу юк. У дельта были еще какие-то кишечные изменения, а здесь такой специфичности не будет. Бу авыру кешенең иммунитеты түбән булганда тизрәк кискенләшә дип белгәч. Шулай ук бу штаммның күбрәк балалар арасында таралу мөмкинлеге хакында да искәртә. Авыру вакытында баш авыртулар да көчәерергә мөмкин. Он достаточно заразный, то есть он один из самых заразных вирусов.
Ул иң йогышлы вирусларның берсе. Югары сулыш органнарында була һәм ул хәтта үпкәгә хәтле төшмәскә дә мөмкин. Шуның өчен чирләп китү куркынычы зур. Да, то есть и в легкие, возможно, он даже не попадет. Из-за этого именно риск заболеваний будет у многих очень высокий. Коронавирус инфекциясының яңа штаммы темасын Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе орынбасары Любовь Авдонин да кузгатты. У нас важна инфекция в целом, а это новый Безгә иң мөһиме бу чирнең инфекция булуы, ә бу яңа йогышлы коронавирус инфекциясы. Көрәш конкрет штамм белән түгел, ә тулайм инфекция белән барырга тиеш. Чөнки зарарлану юллары, тапшыру механизмнары, авыруга бирүше төркемнәре, профилактик һәм башка чикләү чаралары бер үк төрле. Бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. От этого меняться не будут. Таҗлы вирусның омикрон штаммы вакытында беренче чиратта тән температурасы күтәрелү һәм тамак төбендә авыртулар сизелә башлый. Шуңа күрә моның симптомнары буенча кискен респиратор вирус авыру белән дә бутарга мөмкин. Алсу Амирова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Мы с ноября готовили инструменты, практики, тренинги, задания. Беренче театр лабораториясе матбугат конференциясе оештырды. Плавание это, как свобода. Можно по просторам, вот так. Әлмәттә йөзенең иң тиз ысылу буенча ярышлар узды. Салкын бузда кайнар уен. Реклама тиз ачак. Безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. 21 гыйнварда Әлмәттә Мин булган шәһәр исемле беренче театр лабораториясе башланып китте. Хәбәр иткәнебезчә, аны Татнефть хәйрия фонды Әлмәт Татар дәүләт драма театры белән берлектә гамәлгә куя. Проект идеясе авторы һәм продюсеры якташыбыз Эльвира Галиева. Узган җомгада әлеге лабораторияны оештыручылар журналистлар белән матбугат конференцияда очрашты. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Якындагы 7 көн эчендә Мин булган шәһәр проектының тормышка ашыру мәйданчыгы булып Әлмәт Татар дәүләт драма театры хезмәт итәчәк. Һәм әлеге лабораторияның төп максаты шәһәр турында шәһәрдә яшәүчеләрнең үзеннән сөйләтү. Лабораторияның оештыручылары Россия театр сәнгате институтында Мейерхольд исемендәге үзәк белән партнерлыкта инклюзив театр юнәлеше белгечләрен әзерләү магистратурасында укучылар. Елена Горлатова һәм Екатерина Лучникова проектның кураторлары. Анна Мөхәммәтҗанова пиар-менеджер, Мария Крашенинникова контент-менеджер, Эльвира Галиева продюсеры. Алар журналистларга кулабыз өчен беренче булган уникаль проектның максатын аңлатырга тырыштылар. Алар журналистларга кулабыз өчен беренче булган уникаль проектның максатын аңлатырга тырыштылар. Кола халкы театры айрым шәһәрләрдә үз урынын булдырган заманча проектларның берсе. Аның асылы махсус белеме һәм эш тәҗрибәсе булмаган кешеләр тарафыннан профессиональ спектакль куюдан гыйбарәт. Мы с ноября готовили инструменты, практики, тренинги, задания для того, чтобы горожане в будущую пятницу вышли на сцену профессионального театра, вероятно, впервые, и поделились своим опытом вот этой уникальной и будничной жизни. Әйткәнебезчә, әлеге лаборатория социаль театр мәктәбенә беренче адым. Якташыбыз Эльвира укуын тамамлагач та Әлмәткә кайтып, социомәдәни мәктәпне оештырып җибәрергә тиеш. Второй запрос, почему я провожу эту лабораторию, это такой мой первый шаг к городу. Да? Я знакомлюсь и с как она называется? Пиарщики, да, пиар-менеджеры. Я как бы знакомлюсь с этой организационной структурой, чтобы потом в августе я приехала уже не с такими горящими глазами, что и как здесь происходит, а чтобы я примерно представляла. На этой площадке мы можем это организовать, здесь мы можем организовать таким образом. Вот. И думаю, что вот к июлю месяца я уже сделаю этот план. Бүген проектта катнашучы 25 кеше сайлап алынды. Араларында физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләребез дә бар. Алар белән эш җомга кичендә башланып китте. Лаборатория оештыручылар белән бергәләп калабыз тирәлеген өйрәнә башладылар да инде. Мы очень много работаем на то, чтобы создать атмосферу доверия. Это на самом деле ключевой наш инструмент здесь. Потому что мы очень много здесь говорим о неопределенности, о том, что мы не знаем, как будет, какая будет экспертность и так далее. На самом деле наша экспертность здесь в том, чтобы все время создавать атмосферу, в которой людям будет комфортно творить и договариваться. И если не все люди захотят в итоге именно выйти на сцену, это совершенно не значит, что они не присутствовали в этом процессе.
Әлмәт Массакүләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән булган очрашуда Татнефть компаниясе грантлар программасы җитәкчесе Эльмира Газизова, Җиңел канатлар урам театры директоры Альбина Хананова да катнашты. Алар үз чыгышында колабыз халкына төрле яклап үсәр өчен мөмкинлекләр тудырган нефтьчеләргә рәхмәт белдерде һәм кызларга беренче кола театры лабораториясын башкарып чыгарга уңышлар теләде. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Бүген йөзү шәһәрдә һәм районда актив үсеш ала. Көннән-көн бу спорт түрі белән шөгыльләнүче балалар һәм яшь үсмерләр саны арта. Гаҗәп тә түгел, чөнки Әлмәттә булачак чемпионнарны әзерләү өчен барлык шартлар да тудырылган. Районда барлыгы 2000-нән артык спортчы йөзү белән шөгыльләнә. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында узган ярышларда якын тирә шәһәрләрдән 200-дән артык йөзүче катнашты. Алия Бәйрамалова дәвам итә. Кроль yüzünün иң тиз усулы булып тора. Бу yüzү түрендә хәрәкәтләрнең минималь санына карамастан организмга максималь йөкләнеш китерә. Ләкин шуны да онытмаска кирәк. Yüzүнең бөтен файдасын тою өчен хәрәкәтләрне дөрес итеп башкарырга кирәк. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында узган кроль көне ярышларында 2011-2015 елларда туган яшь категориясы спортчылары катнашты. Ярыш берничә этапта узды. Иң яшь спортчыларга 50 метр, өлкәнрәкләргә 200 метр йөзәргә туры килде. Сегодня в плавательном бассейне Мирас проходят очередные соревнования по плаванию, которые спонсирует Федерация плавания города Альметьевска. Yüzü буенча чираттагы ярышлар уза. Республикадан, күрше шәһәрләрдән бик күп кунаклар килде. Ярышлар бездә традициягә әверелер дип өметләнәм. Шулай ук озынрак ярышлар уздыру планнарда да бар. Әмма алар бераз соңрак булачак. Ә бүген балаларга тиз секундлар һәм җиңел су телисе килә. Проведение более длинных соревнований, но они будут чуть попозже. А сегодня детям хотелось бы пожелать быстрых секунд и легкой воды. Трибунага яшь спортчыларның әти-әниләре һәм дуслары җыелган иде. Балконда барлык урыннарда тулы. Кайбер йөзүчеләр мондый бассейнны беренче тапкыр күрүләре һәм бары тик физкультура дәресләрендә генә yüзүләре турында билгеләп үтә. Икенчеләре исә ярышларга озак әзерләнгән. Я занимаюсь плаванием 7 лет. Я сам захотел пойти в это плавание. Я занимаюсь плаванием 4 года. Мне нравится плавать, потому что, вообще, я люблю плавать, потому что это спорт, и это интересно. У меня плавание это, как свобода. Можно по просторам, вот так. Ярышларны оештыручылар беркемне дә игътибарсыз калдырмады. Чара ахырында барлык катнашучылар да актив катнашкан өчен дипломнар алды. Җиңүчеләр һәм призерлар беренче, икенче һәм өченче урыннар өчен грамоталар һәм медальләр белән бүләкләнде. Алия Бәйрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә ишегалды хоккейы буенча турнир узды. Бу ял көннәрендә 2 яшь үсмерләр клубы бозда очрашты. Бүген яшьләрнең күңел ачу чараларының берсе шугалакта вакыт уздыру. Халык тимер аякта шуу өчен кыш көтә. Күпләр үзләре белән кәшәкә тимер аяклар алырга һәм алканы куарга ярата. Кайчагында командалар җыела һәм ярыш башлана. Совет чорының ишегалды хоккей малайларның яраткан шөгыле булып тора. Хәзердә күпләр өчен ишегалды матчлары күңелле хатирә булып кала. Берәүләргә уен булса, боздагы егетләргә бу җитди турнир. Бозда легенда һәм саулык яшүсмерләр клублары командалары. Уен беренче команда бозында уза. Алар өчен бу инде 4нче уен. Мы уже сыграли 3 игры. Мы Искре проиграли, обыграли Юность, Сулык. Но мы сейчас в плей-офф выходим. Командалар составында 12-14 яшьлек яшүсмерләр, һәрберсендә 12шәр уенчы. Алар арасында яңа һәм тәҗрибәле уенчылар да бар. Мы играем в хоккей с 3 класса, то есть всегда здесь. Он нефтяник еще занимался. Нам очень нравится этот вид спорта, поэтому каждый день на карту. Трибуналар профессиональ хоккейдагы кебек дулкынлана. Уенчыларның төп фанатлары, аларның якыннары. Иң яшь җанатырга әле бер айда юк. Сегодня нам предложили поучаствовать в дворовом хоккее между подростковыми клубами «Саулок» и «Легенда». Пришли поддержать команду «Саулок» всей семьей. Такие активные выходные у нас проходят. Хуҗаларның җиңелүенә карамастан, һәр командада мактауга лаек. Һәр команданы уеннарның киләсе этабы көтә. Алия Бәйрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олья Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.